Аләмнәрне юктан бар итүче, барчаларыбызга тәрбия бирүче бер Аллаһ Аззә вә Җәлләгә хәмд вә сәләмебез, мактау, ыклауларыбыз булса иде. Һәм дә аның сөекле Расуленә, пәйгамбәребезгә, Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез булса иде. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһтан башка мәгъбуд билхак юк, шуңа без гуаһлык бирдек, шәһадәт китердек, Әшһәдү ән лә илаһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ дип әйттек, әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Инде, хөрмәтле җәмәгать, Раҗәб аеның ахыры килеп җитте. Рамазан аена инде тагын бер ай гына кала. Бишенче май беренче тәравих булса, иншалла, алтынчы майда беренче Рамазан аеның беренче көне, беренче ураза. Инде, хөрмәтле җәмәгать, әйткәнебезчә, башка җомгалар, җомга вәгазьләрендә, җомга хөтбәләрендә Раҗәб ае ул шул үсемлекне, шул бодайларны, шул булган үсемлекләрне утырту булса, киләсе ай ул аларга су сибеп, Рамазан аенда инде уңышларны җыеп алу. Чынлыкта да бу шулай. Әмма дә ләкин, хөрмәтле җәмәгать, бу Раҗәб аенда беренчесе Рәгаиб кичәсе булса, Инде булган вакыйгалардан һәм дә икенче вакыйга Рагаиб, Раҗәб аенда ул Мигъраҗ кичәсе. Нәрсә соң ул Мигъраҗ? Нинди нәтиҗәләр ясыйбыз без ул Мигъраҗтан һәм дә нинди нәтиҗәләр ясарга кирәк киләчәктә? Иң беренче, хөрмәтле җәмәгать, Мигъраҗ ул Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең могҗизасы. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аны безгә күрсәтте. Бер заман, хөрмәтле җәмәгать, шулай вәгазь кичәсендә Мигъраҗ кичәсе турында вәгазь сөйләдек. Вәгазь сөйләнде дә, хәзрәт сөйләде Мигъраҗ кичәсе турында. Чыга, чыгып барган вакытта бер мәхәллә кешесе әйтә, И хәзрәт, нинди матур әкият сөйләдең, дип әйтә. Ягъни нинди матур әкият сөйләдең, ди. Әкият нәрсә ул? Ягъни уйлап чыгарылган, балалар өчен һәм дә зурлар өчен дә булсын, уйлап чыгарылган әйбер. Әмма дә ләкин, хөрмәтле җәмәгать, Мигъраҗ кичәсе ул хак. Мигъраҗ кичәсе булган һәм дә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм җәннәтне вә җәһәннәмне, җиде кат күкне, пәйгамбәрләрне, фәрештәләрне, Бәйтел-Мәгъмурны, Сидратул-Мунтәһәне, барысын да күргән. Үз күзләре белән. Инде, хөрмәтле җәмәгать, сезгә сорау бирәләр икән, кем анда булып кайткан ди. Шулай була бит. Сорыйлар, кем анда булып кайткан соң, каян беләсең соң ди. Инде, хөрмәтле җәмәгать, дип җавап бирәбез, пәйгамбәребез, сөекле Расулебез Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм күреп кайткан, белеп кайткан. Инде бу кичне Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм бу Мигъраҗ кичә турында риваятьләр күп. Сахих булганнары да, сахих булмаганнары да, әмма дә ләкин бусы бер яктан карасак, икенче яктан без нәтиҗәләр ясыйбыз бит инде. Беренчедән, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм Мәккәдән алып Бәйтул Кудска, ягъни Кудус шәһәренә Ничәдер минутта, ничәдер мизгелдә барып җитә. Әй бит, ул заманда, 1500 ел элек, 100 километрны көне буе үткәннәр, 100 чакрымны көне буе үткәннәр. Ә хәзер, хөрмәтле җәмәгать, безгә аңларга бик җиңел. Ул заманда аңламаганнар. Ничек инде Мәккәдән алып Иерусалим шәһәренә кадәр бер мизгелдә, ничәр мизгелләрдә, ничәр минутта барып җитәргә? Әйе бит. Хәзер безгә авыр түгел. Мәсәлән, без җомганы монда укыйбыз, шулай бит? Һәм дә хәтта, җәмәгать, хәзер шундый самолетларыбыз бар, без шул ук җомганы Америкада укый алабыз. Әйе бит, ничә минутта барып җитәбез. Җомгада укыдык, тагын киттек, тагын укый алабыз. Хәтта, хөрмәтле җәмәгать, мәсәлән, Рамазан аенда кешеләр очалар кайдыр илләргә ял итәргә диеп. Әйе бит, авыз ачырга. Шулай бит? Алар очалар, әй бит. Бездә инде вакыт җиткән авыз ачарга, ифтар кылырга. Анда җитмәгән. Тагын ике сәгать артыграк тоталар уразаларын. Ник дисәгез, хөрмәтле җәмәгать, хәзер безнең технологияләребез, безнең машиналарыбыз, безнең. Тиз җитә. Ул вакытта, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм Бурак дигән бер атка, инде бер хайванга утырып, әйе бит, ул Буракның күзе кая төшә, шунда барып җитә. Менә күзең кая төшә, шунда барып җитәсең, бер мизгел. Шуңа күрә ул тиз вакытта җиткән була. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм. Бер нәтиҗә шул. Инде хәзер безгә аңларга җиңел. Әмма дә ләкин ул вакытта ул ничә чакрым, меңләгән чакрымнарны айлар буе үтәргә туры килгән. Әйе бит, Курайш сүрәсендә бар, Лиилафи Курайш илафихим рихләтәш-шитаи вас-сайф. Әйе бит, җәй көне бу якка барганнар, кыш көне бу якка барганнар. Ике як кына, бер елда ике якка гына барып булган. Ягъни өлгерәлмисең. Дәвәләр, кешеләр, атлар аның кадәр тиз йөри алмыйлар, арыйлар. Икенчедән, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм ул Кудус шәһәрендә Акса мәсҗидендә укый намаз, ике рәкәгать намаз. Бөтен пәйгамбәрләргә, бөтен әнбияларга, расулларга имам булып, ике рәкәгать намаз. Бу нәрсә нәтиҗә, безнең пәйгамбәребез бөтен пәйгамбәрләрнең дә имамы. Ул барысының да алда торган. Ягъни соң пәйгамбәр һәм дә инде пәйгамбәрләрнең имамы. Шулай иттереп, хөрмәтле җәмәгать, риваятьләрдә килә, пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмгә Җәбраил фәрештә ике әйбер бирә. Нәрсә ике савыт? Савыт та берсендә, бер кайбер риваятьтә өч савыт дип әйтелә. Ике савыт бирә, бер савытта була хәмер, бер савытта була сөт. Бер савытта була хәмер, бер савытта сөт. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөт, сөт, сөтне сайлап ала. Ә бит хәмерне сайлап алмый, сөтне сайлап ала. Бездә бит шундый гореф-гадәт бар, мәсәлән, безнең якларда, мәсәлән, Инде зур кунаклар киләләр дә, алар каршы алалар, хлеб да соль. Әй бит, шунда бер бар бит, ипи белән, тоз белән каршы алалар. Менә шунда да каршы алган, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөтне алган. Шулай иттереп, бу ни нәтиҗә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм туры юлны сайлаган безгә. Хәмерне сайлаган булса, бәлкем, хәмер безгә хәләл булган булыр иде. Һәм дә без адашкан булыр идек. Әмма дә ләкин пәйгамбәребез сөтне сайлады. Һәм дә инде пәйгам бу шуңа күрә сөт безгә хәләл һәм дә хамыр безгә харам булып тора. Һәм дә шуңа күрә хөрмәтле җәмәгать нәтиҗә ясыйбыз, пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм ул заманда ук әйбит дөрес Җавап алган, ягъни дөрес нәтиҗә ясаган үзенә. Килә, киләсе әйбер, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм күргән була бу мәчетнең зурлыгын, күпме тәрәзе булган, күпме әйбере, бер тапкыр да бармаган булган. Ягъни Иерусалим шәһәрендә бу мәчеттә беренче тапкыр инде. Әйбәт, бу әйбергә иншалла без кайтырбыз. Шуннан соң Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм Мигъраҗ кичәсендә әйбәт күккә аша. Беренче күк, икенче күк, өченче күк, дүртенче күк, җиде күк. Әйбәт, хөрмәтле җәмәгать, хәзерге карасак, галимнәр караганнар, безнең дөньяны, җир шарын җиде күк каплап алган икән. Аллаһ Тәгалә каплаган нәрсә белән, анда атмосфера, стратосфера, биосфера дигән әйберләр белеп бетермим инде, әлбәттә. Инде җиде. Бусы да җиде икән. Әмма дә ләкин бу тагын да бер җиде, беренче күк, ул без нәрсә күрәбез, дип әйтелә инде. Кайбер галимнәр шулай әйтәләр. Әмма дә ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, һәрбер күктә бар үзенең фәрештәләре һәм ул фәрештәләр бер, ягъни бер намазның бер рәкәгатендә, Бер движениесында, ягъни кайбер күктә фәрештәләр сәҗдә кылалар. Хәтта кулны тыгып булмый, бөтен җирдә фәрештә баскан. Яки сәҗдә кыла, яки рокуг кыла, яки басып тора, яки кыям кыла. Инде бу әйберләр, хөрмәтле җәмәгать, нәрсәдән аңлата? Дөнья Кояш әйләнүе, җир әйләнүе, йолдызлар әйләнүе, ул барысы да гыйбадәт. Алар барысы да Аллаһ Тәгаләгә үзенчәлекле итеп гыйбадәт кылалар. Һәм нәрсә бар бу дөньяда, фәрештә булсын, һава булсын, ташлар булсын, сулар булсын, алар гыйбадәт кылалар. Киләсе әйбер, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундый йортны күрә, шундый мәсҗидне, Бәйтүл Мәгъмур дип атала. Әй бит, анда ул йортка, ул мәсҗидкә керә икән 70 мең мәртәбә бер тапкыр, 70 мең фәрештә бер тапкыр гына намаз укыйлар һәм беркайчан да әйләнеп кайтмыйлар. Болар һәр көнне. Кара, 70 мең, 70 мең, 70 мең. Ничә миллионлаган булырга кирәк ул фәрештәләрне. Шуңа күрә фәрештәләрнең саннарын бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Һәм дә инде, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрбер күктә күргән пәйгамбәрләрне, Идрис алейһиссәламне, Муса алейһиссәламне, Ибраһим алейһиссәламне, аларны күргән. Соңра Аллаһ субханаһу ва тәгалә белән сөйләшкән. Әйе бит, Сидратул Мунтаһа. Шундый урын, менә анда бернинди дә кеше, бернинди фәрештә үтә алмый. Сидратул Мунтаһа дип атала. Шуннан соң сызык, аннан үтеп булмый. Аллаһ Субхана Тәгалә рөхсәт итә пәйгамбәребезгә үтергә, һәм пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһ Тәгалә белән сөйләшә. Нәрсә ди? Ягъни без укыйбыз бит әт-тәхият укып утырганда, тәшәһһүдтә утырганда, әт-тәхияту лиллаһи вәс-салавату вәт-таййибат. Әйе бит? Инде бар шундый әйбер, намаз мөэминнең ми'раҗы ди. Ягъни намаз укыган вакытта без ми'раҗта булган кебек. Әйе бит, шунда да әйтелә бит, сәҗдә иң якын урын кемгә? Аллаһ Тәгаләгә. Сәҗдәдә догаларыбыз кабул була. Иң якын урын. Аллаһ Тәгалә иң якын вакыт. Инде, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бөтен тән гыйбадәтләре, тел гыйбадәтләре, бөтен җан гыйбадәтләре, нинди гыйбадәт бар? Аллаһ Тәгаләгә. Әт-тәхияту лиллаһи вәс-салавату вәт-таййибат. Бөтен намазлар, бөтен уразалар, нәрсә бар, нинди гыйбадәт, төр гыйбадәтләр бар, барсы да Аллаһ Тәгаләгә дип эндәшә. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә сәлам бирә. Әс-сәламу алейкә, әйюһән нәби, вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сиңа сәлам булсын, ди, эй минем пәйгамбәрем. Вә рахмәтуллаһи, Алланың рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Шуннан соң пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм ни эшли? Инде без беләбез, кыямәт көнендә дә хәтта сөекле Расулыбыз пәйгамбәребез мосылманнарны, безләрне яклап чыгыр икән. Ул вакытта да ул әйтер, Өммәти вә өммәти дип, ягъни минем өммәтем, минем өммәтим дип, безләрнең, безләр өчен кайгырыр икән пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм. Шуннан соң Ул вакытта да пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Әссәламү алейна ва аля ибадиллаһис салихин. Безгә булсын сәлам һәм синең салих булган, изге булган, намаз кылган, уразалар тоткан, изгелекләр кылган колларыңа булсын сәлам. Үзенә генә түгел, әйе, үзенә генә сәлам кагылмаган. Барча мөэмин мөселманнарга, иман китергәннәргә, изгелек кылганнарга, колларга инде ул сәлам булсын дип. Шуннан соң риваятьләрдә килә, бөтен дөнья фәрештәләре Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мөхәммәдәр Расулуллаһ дип әйтәләр. Ягъни, иман китерәбез, шәһидлек итәбез, Аллаһ Тәгаләдән башка мәгъбуд билхак юк. Ягъни, фәкать Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылабыз, ягъни ширк кылмыйбыз, тиңдәш итмибез һәм Мухаммәд аның илчесе. Мухаммәд аның илчесе. Менә бу әт-тәхият. Һәм дә әт-тәхият укыр вакытта, хөрмәтле җәмәгать, һәрдаим бу мигъраҗны искә төшерегез. Ничек Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкән, без дә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкән кебек булабыз. Инде хәдис шәрифтә әйтелә бит, нәрсә ул ихсан? Нәрсә ул ихсан? Ул шундый әйбер, намаз укыган вакытта син Аллаһ Тәгаләне күрмәсәң дә, Аллаһ Тәгалә сине күрә дип белү. Әйе бит. Мәсәлән, өйдә намаз укыган вакытта, шулай бит, өйдә үзең генә. Яки, мәсәлән, матч бара анда, шулай бит, футбол уйныйлар, ниндидер игра бара, шулай бит, хоккей бара. Ул вакытта без тизрәк-тизрәк укыйбыз да, тизрәк-тизрәк карарга барабыз. Сериал, мәсәлән. Тизрәк карарга кирәк. Ә инде мәчеттә без тырышабыз инде, кешеләр карап тора бит. Кешеләр күрә, тиз генә укысак әйтерләр, теге нәрсә бу, нәрсә, нинди, нинди намаз икән дип әйтер. Шуңа күрә үзебез белән булган вакытта без бер төрле укыйбыз. Кешеләр булган вакытта икенче төрле укыйбыз. Ул кешенең, кешеләр безнең чирләребез, кешеләр шуның белән чирлиләр. Ягъни рия булсын, башкасы булсын, башкасы, бу чирләр күп. Инде, хөрмәтле җәмәгать, намаз укыган вакытта укырга кирәк соңгы намаз кебек. Менә бу намазны укыйм да, үләм. Шулай дип уйлап укырга кирәк. Һәм дә инде намаз укыган вакытта Аллаһ Тәгалә каршында баскан дип уйлап укырга кирәк. Не просто анда Яттым, тордым, яттым, тордым да бетте китте. Ә инде менә мин Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылам бит, дип, хәтта мәдрәсәләрдә өйрәтәләр иде. Менә бит инде намазга баскан вакытта, кайвакытта онытып җибәрәсең. Әй бит, хәтта соңгы сүзең булса да ихлас күңелдән әйтсәң, намаз кабул була инде. Әнфәт, теге укыйбыз, Раббәнә атина фид. Шунда гына искә төшсәгез, мин бит намазда бит, диеп. Ул вакытта хәтта шул да намазны кабул иттерә икән. Инде, хөрмәтле җәмәгать, намаз дигәндә, һәм дә бу соңгы сүз булыр, иншаллаһ, намаз Мигъраҗ кичәсендә фарыз булды безләргә. Мөселманнарга фарыз, тугры юл күрсәтә торган, ягъни намаз ул мөселманны билгели. Әйе бит. Намаз укыйсаң, син мөселман, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Иман китердең, син мөселман. Әйе бит. Һәм дә иман китергән кеше намаз кылырга тиеш. Аның өстә булган фарыз, фарыз гамәл, үтәргә тиеш. Авыр булса да, аңарга ялкаулык басса да, йокысы килсә дә, иртәнге намазга торып булмаса да, ул тырышырга, ун будильник куерга, 20 будильник куерга, хатынга әйтергә, кешене ялларга. Кайбер илләрдә кешене яллыйлар иртәнге намазга торыр өчен. Менә акча бирәләр, менә кил иртәнге намазга, минем тәрәзәне шакы, диеп. Уйлап карагыз әле. Менә нинди шундый җиткәннәр ул уровеньга. Инде, хөрмәтле җәмәгать, бу көнне, ягъни Мигъраҗ кичәсендә намаз фарыз ителде. Башта 50 рак, 50 вакыт намаз иде, 50 вакыт намаз. 50 вакыт намаз. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә әйтте, 50 вакыт намаз өммәтеңә фарыз ди. Шуннан соң Муса алейһиссәлам киңәш бирә пәйгамбәребезгә, киредән бар, синең өммәтеңә 50 вакыт намаз авыр булыр, ди. Вакытларыгыз әле бер абый булган бер абый инде ул укып караган 50 вакыт намаз. Бүлгән көнне 50 вакыт намаз укып караган. Чыннан да хәзрәт авыр икән ди. Чыннан да авыр икән. Ник дисәгез, бер сәгатькә ике һәм артыграк намаз туры килә. Шулай бит, бер 24 сәгать булса, 50 китә беләбез дә, тагын берсендә өч вакыт намаз укырсың. Укып карагыз, кызык өчен генә. Һәм дә, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу җиде мәртәбә барган Аллаһ Тәгалә янына. Кайта, кили кайта. Шуңа китереп, биш вакыт намаз калган. Биш вакыт намаз. Шуннан соңра Муса алейһиссәлам әйтә икән, тагын бар, биш вакыт намаз да өммәтеңә күп булыр, диеп. Ник дисәгез, яһүдиларның, ягъни Муса алейһиссәлам Бәни Исраил өммәтенең намазлары көненә бер мәртәбә булган. Гыйса аләйһиссәламнең намазлары көненә ике мәртәбә, ягъни гыйбадәт ике мәртәбә, иртә белән һәм кич белән. Шулай бит? Һәм дә инде, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән, Мин оялам, дигән. Оялган Пәйгамбәребез тагын да барырга, җиде мәртәбә да барырга мөмкин, тагын барырга оялган Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм Безнең өчен тырышкан, өммәтебез өчен тырышкан һәм дә без пәйгамбәребезне яратырга тиешбез, пәйгамбәребезне сөяргә тиешбез һәм пәйгамбәребезнең сөннәтен үтәргә тиешбез, тырышырга тиешбез сөннәтен үтәргә һәм дә инде, хөрмәтле җәмәгать, менә намаз булсын, ураза булсын, зәкят булсын, хаҗ булсын, аларны үтәргә тиешбез. Пәйгамбәребез тырышкан. Һәм дә сорасалар, Кем барып кайткан дип, пәйгамбәребез, сөекле расүлебез барып кайткан дип җавап бирегез. Инде шулай иттереп, хөрмәтле җәмәгать, менә Мигъраҗ кичәсе, ул инде 27 нче, 28 нче көндә була, Раҗәб аеның ул икенче, беренче, икенче апрель, по-моему, или икенче, өченче апрель була инде шул арасында. Инде, хөрмәтле җәмәгать, бу көннәрне без белеп, Кайтып, хатыннарыбызга, балаларыбызга сөйләп, шулай иттереп вәгазьләнеп безгә яшәргә насыйп иләсен Аллаһ Тәгалә. Инде барчага Аллаһ Тәгалә иман байлыгы, ислам байлыгы, тәүфыйк, истикамәт бирсен. Аллаһ Тәгалә кушкан эшләрне эшләп, Ул тыйган тыйган гамәлләрне тыелып яшәргә, хәләлне хәләл итеп, харамны харам итеп яшәргә барчабызга Аллаһ Тәгалә насыйп иләсен. وأقول قول هذا واستغفر غفر لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين حاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.